Хыяллар синең күзләреңдә, һәм мин күрәм ушак күкрәгеңдә. Киләчәгең якты, мин ышанам, синең кулда барсы дөнья ышана. Тик онытма син мәктәп елларын, укытучың иң якын дусларың. Бу мизгелләр бүтән кабатланмас, бу мизгелләр бүтән кабатланмас. На-на-на-на-най, на-на-на-на-най, на-на-на-на-най. Сабул мәктәп. На-на-на-на-най, на-на-на-на-най, на-на-на-на-най. Выпускной. Күңел бүген никтер дулкынлана, мин ясыйм адым киләчәккә. Нигә бүген безнең күңел тула сыңгы кыңгырау шыңлый. Мин карым күккә, күпме хисләр янды, күпме дәрес үтелде. Беренче мәхәббәт йөрәктә калды. Мин рәхмәтле һәркемгә шушы сукмаклардан, бергә атлап, бергә көеп яшәгәнгә. Әлегә мин белмим кая бер язмыш, барысы да яңа баштан, яңа тормыш. Артка китүләр юк, бары алга, сыңгы дәрес, сыңгы бөек, күздән яшь тама. На-на-на-на-най, на-на-на-на-най, на-на-на-на-най. Сабул мәктәп. На-на-на-на-най, на-на-на-на-най, на-на-на-на-най. Выпускной. На-на-на-на-най, на-на-на-на-най, на-на-на-на-най. Сабул мәктәп. На-на-на-на-най, на-на-на-на-най, на-на-на-на-най. Выпускной.